Килет. Бара. Bilal bırakın diye. Siz benim gaile turmuşuma zor yamanlık işlevşi. Yaman kişi. Harbi kişi. Ulu da yakışı kişi. Sen! Dur falandan! Durmuş şulaydı. İkimiz kişkenle durdurmuş. Telefondan yamak donla senin! Kırısına gelmedi. Bu işine tavuğun senin başına da kimliği girdi. Alıp kaçmak özüne gittin. Kurdun da aldım dedi. Yok. Kurdum da aldım bulmayı bu bitti. Emine Sima kurdum da geldi. Kızımız Urvan'ın işin zor faşikaga ile. Okuldan yazmaz şındırma uzine. İndidir bir sürü oylap. Әлбәттә, ир белән хатын арасында мөнәсәбәтләр һәрвакыт бу проблема бөтен авторлар күтәрде бит инде. Ничек ир белән хатын бер үзен аңларга, ничек итеп гаилә корырга, ничек итеп бергә озын тату гомер яшәргә. Һәм бу спектакльдә шул проблема. Мин уйлыйм, безнең спектакльгә килеп, кайбер гаиләләр үзләренә нәрсә дә булса алып кайтып китерләр. Менә кайбер кеше бәлки яратам дип тә сирәк әйтә торгандар, яратам дип әйтелмәгән сүзләре бардыр. Миңа караса безнең әсәрне карагачтан кайбер кешенең үзенә ниндидер нәрсәдә булса туплап кайтып китәдер дигән уй белән калабыз инде без артистлар. Үзебезнең тамашачыларыбызга әсәрне күрсәтеп без бит нәрсә эшлибез? Без бит халыкка нәрсә гыйбрәттер театр. Гыйбрәт күрсәтәбез һәм халык үзенә шуннан ниндидер нәрсәдер алсын, үзенең гаилә тулыландырсын, үзенең киләчәген, гаиләсен